Нәсел нәсәбе кәкре отаудан булган Сәймә Мәрдиева Мәскәүдә яши. Туган авылына кунакка кайтуы концерт көннәренә туры килгән. Элгәрдек, Аллага шөкер. Будкага да элгәрдек. Бик тәмле утка. Нәзирә Бикчурова да бүген концертта 34 яшьлек 3 бала атасы булган улы Ришатны сагынып китә. Хәбәрләшеп торабыз, Аллага шөкер, хәбәре китә. Исән-сау шатлык белән кайтканын көтәбез. Сугыш афәтләре туктап. Зал халык белән шыгрым тулы. Тамашачылар Умырзая ансамбле җирле үзешчәннәр чыгышын көчле алкышларга күмделәр. Якташлары Татарстанның популяр артисты Рәфис Кәлимуллин хәйрия акциясына аерым бер күтәренкелек өстәде. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм йөзеннән оештырылган чараларда һәр чак теләп катнашам. Якташларым алдында чыгыш ясавы аеруча җаваплы ди сәхнә йолдызы. Без булышу йөзеннән җырларыбызны җырлап халыкның күңелен юатабыз. Халык инде билетын сатып алып, шул билетның сатып алган акчасын без инде специаль военный операциягә җибәрәбез. Менә шундый моны изгелек дип атасак дөрес булыр инде, миңа калса. Рушания Кәлимуллина концертны өзек кенә карый алды. Абыйсы Рәүфнең телефоннан шалтыратуын көтә. Бер ай буе элемтәгә чыкмаган абыйсы соңгы көннәрдә телефоннан еш шалтырата. Бер ай югы анардан ди. Хәбәре югы. Инде җылы-җылы. Әни инде һаман борчыланды инде. Ана раззвонить итте. Әни все нормально диде, бетә. Все нормально диде, бетә. Аннары әни җылый да мәтә. Әни җылама, нигә җылыйсың? Абыйның мәтәм все нормально булгач, тавышын ишеткәч мәтәм, значит все нормально. Концерт кем әйтмешли бер тунда узды. Фәүзия Кәлимуллина аны үз җырлары, шигырьләр белән бу айтса, Чулпаннан Вәсимә Садретдинова чара өчен шигъри юлларын тәкъдим итте. Кайчан инде, кайчан булыр икән, сугыш бетте дигән хәбәрләр. Гаилә белән сөенеп яшәр өчен кайтса иде барча балалар. Хәйрия чарасында Нурлат волонтерларын да хөрмәтләделәр. Мы объединились и решили помочь, чем можем. Где-то выпечкой, где-то сухими продуктами, которые не портятся, которые долгого хранения. Мы, например, лично заняты печем чак-чак. Огромное спасибо населению, а вам, конечно же, за такую стойкость, за такую помощь, за такую жизненную позицию. Не все так еще могут. Шунда ук хәйрия тартмашыгында ачтылар 61 мең сум. Кәкре атау халкының район күләмендәге акциягә керткән өлеше шул кадәр булды. Резида Гинеева, Илшат Мәхмүтов, Гөлнас Хәсән, Нурлат хәбәрләре.